Бүгенге көн 5 ел элек безнең гаиләгә олы сөенеч һәм шатлык алып килде. Ул да булса, татлы сеңелебез, яраткан племянницабыз, Валиуллова Ясмина Фаил кызы 11 декабрь көнне якты дөньяга аваз салды. Дип язалар әлеге котлау хатын апасы Азалия, абысы Илнар, абылары Рияз, Нияз һәм Сабина. Гаиләсенең иң гүзәл шәшкәләре, шыңлап аккан чишмә тавышыдай яңгыравык тавышлы кыңгыравыбыз үзенең дөньяга килүе белән барыбызны да олы бәхетле итте. Малайлар арасында татлы алмабыз аеруча безгә бик кадерле булды. Шын кыз бала буларак ул кичкенәдән үк бик нәфис, игътибарлы, ихтирамлы, мәрхәмәтле булып үсә. Матур күзләрендә аның якты дөньяның бар җылысы җыелган төсле. Ясминочкабыз аеруча актив, шук һәм шаян, җырларга да, биергә дә ярата. Сәләтле бала буларак табигатьне дә ул бик нечкә күрә. Без апа-абыларын, әби-бабаларын да сөендереп тора. Татлы алмабыз, кадерле сеңелебез, Ясминочкабыз. Сине чын күңелдән матур юбилеең белән котлыйбыз. Барыр юлың Салават көпере сыман төрле төсләргә чумылган әкияти матур булсын. Балачак күгеңнең бер кайчан да кара болытлар белән капланмавын телибез. Юлларыңда гел сине фәрештәләр саклап йөртсен. Начар кешеләр юлларыңда очрамасын. Бәла-каза, кайгы-хәсрәттә гомердә юлыкма балабыз. Һәм һәр вакыт яннарыңда бар авырлыкны җиңеп чыгар өчен әтиәниең һәм без якыннарың бар булуын онытма. Ә инде Ясминочкабызның әтиәнисенә дә бүгенге көндә теләкләребез гаиләләренең нык, матур, имин булсын. Бер-берегезне яратып, балагызны алдада сөю эчендә үстерегез. Балаларыгызга әтиләр-ниле картаерга язсын. Ә инде сезгә алар өчен бер генә дә кайгыртырга язмасын иде дип телибез. Күзебез генә тимәсен, бигрәк матур бу балам. Сау-сәламәт, зур үсәргә насыйп итсен бер Алла. Нурлы булсын, балкып торсын кичләрең, иртәләрең, әтиеңнең, әниеңнең тыйып үз иркәләвен. Гаиләңнең кабул булган иң изге теләге син, Ходаемның сөеп биргән кадерле бүләге син. Котлы булсын татлы алмам туган көнең бәйрәме. Кабул ит ихлас күңелдән изге теләк бәйләме. Ясминочка, 5 яшь инде, сизмәдек тә, дәүстең. Инде абыларыңны да буйга балакай җиттең. Бәйрәмеңдә генә түгел, бул син бәхетле көндә. Сакласыннар фәрештәләр сине караңгы төндә. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын бәйрәмең, ирешсеннәр иде чынга безнең теләк бәйләме. Ясминочка, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә. Кытлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн.
күңел аша торганныкы туган көн туганныкы дус туганны жыйганныкы жырлап бийип уйнап келе күңел аша торган көн елга бергенде киле без туган көн шуның белән башка көннән айырылып торганны көн елга бергенде килә без туган көн шуның белән башка көннән айырылып торганны көн шуның белән башка көннән айырылып торганны көн айырылып торганны көн туган көн